Абдулла абзый. Быелгы язны да күрергә насыйп булган әй бит. Әйе. Әйе. 96 яшь белә барам. Әле ярый әти бар. Әти түбәтәеңне дә кигезим әле. Килә. Әйдә. Әйдә. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Ничәнче елда киттем дисең? 43 елның 10 январында киттем армиягә. Норлатка итеп урнаштырдылар. Анда күпмедер сутка яткачтан безне эшелонга төяп алып киттеләр. И 20 сутка бардык Дальний Востокка. Дальний Восток, станция Мациевский, конечный, конечный железнодорожный станция. Вот. Шунда бушаттылар. Вот. Анда хезмәт иттем. Военный делога өйрәттеләр инде. Сугышырга өйрәттеләр. Вот. Ә кайтканда чистаны оныттым инде. Фронтка, фронтка 10 суткада Калининский областька кайтып җиттек. Сугышта иң авыры, Габдрахман, иң үзәккә үткәне менә синең өчен нәрсә булды? Төрлесе булды инде. Ач, ач вакытта булды. Тук вакытта булды. Ризык, тамак туграк булса яхшы инде. Ачлык чаклар да булды. Мондагы хәлләр турында, менә тылдагы хәлләр турында, авылдагы хәлләр турында белешеп тора идегезме? Хатлар йөри идеме? Ике арада хатлар яза идегезме? Яза идек. Сирәк, бик сирәк. Сирәк була иде. Вот. Монда монда да җиңел булмаган бит инде, әй бит. Кош. Юк инде. Юк. Юк. Немец көчле дошман идеме, Габдрахман? Көчле дошман. Нәрсәсе, нинди кораллары бик көчле иде аның? Аның минометы бар иде. Шестиствольный атала иде. Мина, шул минометы куркыта иде инде. Габдрахман абзый, менә сине нидә сугышта әллә ничә немецны пленга алган дип сөйлиләр, дөресме? Әсирлеккә алган дип. Ничек булды, хәтерлисеңме менә шул әсирлеккә алганнан? Ну инде. Әле. Әйе, ул нидә? Латвиядә кажется. Ага, Латвиядә. Немецлар уже җиңелүләрен хәтерләп, үзләре килә, пленга килер, килергә риза булганнар. Вот, шул. Мин аларны җыештырып алып, Штабка тапшырдым. Безнең теге ел кабатланган сорау инде, җиңүне кайда каршы алдың, хәтерлисеңме соңгы көннәрне, менә җиңү турында хәбәрне? Җиңү турында хәбәр. Хәбәрне нидә? Ленинград, Рига. Асфальты буенда ишеттем нине. Немецларның җиңелүен. Вот шул. Нидер самолетлар, самолетлар оча иде дип сөйләгән идегез. Самолетлар оча иде. Башта аттылар, безнекеләр, аннары атудан да туктадылар. Значит, хәбәр булган. Җиңү, җиңү турында инде. Җиңү турында. Наркомовский 100 грамм диләр, бирделәрме соң аны, юкмы? Ике көн бирделәр, 100 грамм. Ике көн. Спирт инде ул. Ярар. Сугыштан кайткач, кайда эшләдегез, Габдулхак абзый? Кайларда эшләргә туры килде? Так. Так. Сугыштан кайткач, нигә? Ком, укы, комбайнерлар курсында укыдым. Комбайнда эшләдем. Самоход, самоходный комбайннар чыккан ие. С-4, С-4 дип аталады. Беренче еллар. С-4 эшләдем. Аннары ничектер, нигә складка куйдылар. Склад запчастей. Шунда до конца. И заправщик та идем. Складта и уборка итә иде дә. Тоже янда гына агрегат бар иде, зав-10 дигән. Шунарда эшли идем. Одновременно. Заправщик та, машинист та, зав складта. Өч, өч эшне алып бардым. Бүгенге яшьләргә менә теләкләрегез бармы? Нинди теләкләр теләр идегез? Бүгенге Нәрсә? Дөньялар тыныч, Аллага шөкер. Эшләргә исән булган кешегә эшләргә инде. Тормыш алып барырга. Әлеге тынычлыкны сакларга безнең илдә бит. Әйе. Шул. Сугыш яхшы түгел. Бусы кем ни? Габдулхак абзый, менә монда бу фотода кем? Әйе. Ширәев дигән урыс малае. Ага. Ширәев. Бу сугыштан соң төшкән фото бит инде, әйме? Әйе. Исән, исән калды инде ул да сугыштан. Исән калды. Ага, каян икән хәтерләмисең, кайсы яклардан булды икән? Хәтерләмим. Ага. Онытылды уже. Ә менә бусы нәрсә, бу ни? Бу хат. Минем хат. Тастыр, станция тава. Беренче Агадай. Игоншин. Шундый хатлар яздың инде сугыштан. Әйе. Өчпочмак. Бер генә хат сакланганмы соң? Тагын бармы хатларың? Бер генә хат. Нәрсә язган булды икән? Укыганың бармы соң бу хатны үзең? Юк. Нәрсәләр язылган булган солдат хатында? Солдат хатында сагынычлы хат башы языгыз каршы унынчы унынчы декабрь исәнмесез туган илемдә яшәүче әти белән әни әни без ки улы улыгыз Габделхактан бик сагынып бик күп күп сәламнәремне озатып калам. Һәм дә Минхамәт энем белән Минхарис энемә бик күп сәлам һәм дә Ильяска күп сәлам. Күрше. Күр, әйе, Зылхыя астайга, Минкәмәл астайга күп сәлам. Үзем дә шәйх, э, Шәйхетдин Рәхимҗан абзыйларга бар, баз, барча сәламемне. Габдулкадыр абзый, бик сагынган булгансың ахырсы, әйме? Бөтенесенә сәлам язгансың. Сагындыра идеме? Әйе. Ай, как же. Ахырда нәрсә язган? Сәламнәрдән тыш. Күп сәлам. Үземнең хәлгә килсәң, килсәм, әлегә Аллага шөкер, аз гына ялга чыккан идек. Занятиедә йөрибез. Озакламый барып бәрелербез инде. Бу сугышка кергәнче язылган хаты булгандыр инде. Барып бәрелербез дип язган. Тиягында да язган. Ә, бында Монда да бар икән. Ага. Башка язар сүзем юк дигән ахырда. Башка язар сүзем юк. Ә бездә кар юк. Кар төшсә дә озак тормый эреп бетә. Көндә диярлек яңгыр явып тора. Кайсы якларда ул? Бу Прибалтика ягында булган микән? Әйе. Шулайдыр. Габдулкадыр абый, яз җитте әйбәт. Көн матурмы хәзер менә күңелдә сизеләме? Матур көн бик матур. Матур. Әйбәт. Теге җиңү елындагы көннәргә ошаганмы? Җиңү 9 май көннәренә ошаганмы? Ошаган, ошаган.